Ва аля алихи ва сахбихи ва саллим әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле мөселман һәм мөслимә кардәшләребез, Раббыбыз Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын һәр барчаларыбызга. Инде шушы җыелуларыбыз, шушы җыеныбыз хәерле җыелулардан, хәерле җыеннан булсын, иншалла. Шушы урында хәерле сүз, хәерле фикер, Хәерле нәсыйхәтләр Аллаһ Раббыбыз насыйп итсен. Хөрмәтле мосылман һәм мөслимә кардәшләребез, без инде әкренгә җыела торабыз, бәлки килгән кунак сезгә инде сүзне бераз, бер ун-унбиш минут соңрак бирсәк ярыйдыр бит, бераз әле халык җыела, яхшымы? Быел минем инде әйтеп китәсем килә кайбер яңалыкларны. Шушы 2020 нче елга нәтиҗә ясар алдыннан, Барыбер менә сөенечле булган, күңелгә сөенечле булган шул кайбер вакыйгалар, шушы егерменче ел никадәр безнең өчен авыр, никадәр катлаулы булуына карамастан, барыбер күп кенә проектлар инде, Аллаһка шөкер, безнең Диния нәзарәте тарафыннан да тормышка ашты, шулай бит үзебезнең мөхтәсибәт тарафыннан да шактый гына эшләр эшләнде. Аллага шөкер, бик күркәм генә мәдрәсәбез эшләп килә. Бик күркәм генә авылда, мәхәлләләрдә имамнар, абыстайлар эшләп килә. Менә узган ел безнең татар теле, ягъни ана теле елы дип игълан ителгән иде һәм шул бәрабәрдә безнең республикакүләм бик зур хезмәт эшләнде, ул да булса Коръән Кәримнең татарча мәгънәви тәрҗемәсе. Бу бик зур эш, сез аны күбегез кулыгызга алдыгыз инде, аны укыдыгыз, кемдер укып та чыккандыр, шулай бит. Коръән китабының инде төрле чыганакларга таянган, татар телендә, үзебезнең саф татар телендә булган шушындый бик күркәм мәгънәви тәрҗемәсе. Бу мөфтиятнең, мөфтиебезнең, Камил хәзрәтнең бик зур хезмәте булды, Аллаһка шөкер. Һәм инде шушы егерменче елда Аллаһның рәхмәте белән без эшли алдык. Без эшли алдык дип ни өчен әйтәм? Мин инде горурланып әйтәм, аны мактанып түгел, горурланып. Онлайн татар мәдрәсәсе дигән проект. Без аны шушы пандемия вакытында яздырдык. Анда җиде дәрес. Җиде дәреснең икесе минем җилкәгә төште, аны яздыру. Шушы онлайн мәдрәсәнең кулайлыгы, уңайлыгы нәрсәдә дигәндә, ул безнең телефоннарда бар. Телефонга аны теге скачать итергә була, яздырырга була һәм шушы телефоннан кереп, Кайчан сиңа уңайлы, аның видеоязмасы бар, анда аудиоязма бар һәм инде укып чыгарга тексты бар. Менә шундый уңайлы, шул бер дәресне кеше укып, аудиосын тыңлап, видеосын карап, мәсәлән, белем ала ала. Ягъни онлайн дигәч ул теге синең белән укытучы кара-каршы чыкмаса да, ләкин инде Шушында дәрес алып, син шушы дәрес буенча ниндидер сорауларыңны бирә аласың, шул сорауларга җавапларыңны ала аласың һәм һәрбер дәресне үткәннән соң астында тест бар. Тест ул катлаулы түгел, алты сораудан тора һәрбер тест һәм анда инде кыскача шушы тема буенча булган сорауларга Дөрес итеп җавап бирсәң, 100 процент, аннары икенче дәрескә сиңа рөхсәт бирелә, киләсе дәресне өйрәнергә. Ягъни барыбер дә күпмедер безгә инде укучылар буларак әзрәк контроль дә кирәк, шулай бит? Чөнки без инде ияләнгән, шушы контроль булса, без өйрәнәбез. Берәүдән сораганнар бит, менә кытай телен кайчан ятлыйсың дип, бер студент шәкерттән. Имтиханы кайчан дип сорады, ди. Имтиханы булса ятлый, шулай бит? Менә имтихан кирәк һәрбер нәрсәгә. Һәм тагын бер мәсьәлә туды, шушы онлайн мәдрәсәне эшләгәч, халыкның тагын бер шушындый күңелле ягы бар, ә моны үткәч, нәрсә бирәләр соң? Менә бушка гына укырга ярамый, шулай бит? Нәрсәдер бирергә тиешләр. Шуннан инде барыбер менә оештыручылар, бу Хозур редакциясе, мөфти хәзрәтнең Тырышлыгы белән эшләнде. Шушы курсларны үткәннән соң, кемнәр әлеге курсны үткән, аларга инде сертификат бирелә. Ягъни шушы онлайн мәдрәсәне үтте дигән. Бу барыбер дә, мәсәлән, имамнарга күрсәтсәгез дә инде, мин күпмедер дини белемем бар дип, каядыр барыбер күрсәтсәгез дә ярый. Бәлки инде мәдрәсәләргә укырга кергәндә күрсәтергә. Менә минем барыбер теге урамнан гына кермәдем, күпмедер белемем бар дип, чөнки анда Әдәп-әхлак буенча да, ислам тарихы буенча да, тәҗвид буенча, тәфсир буенча һәм инде менә безгә мөһим булган шушындый фәннәр дип әйтәм инде, шулар буенча якынча үзебезнең башлангыч белемне ала алабыз. Ягъни ул ислам белән танышу өчен бик яхшы форсат. Кемнең, мәсәлән, әле ярар без Татарстанда, без инде аны елмаеп каршы алабыз, шулай бит, чөнки безнең мәчетләрдә имамнар инде мәдрәсә тәмамлаган, үзебездә мәдрәсә гөрләп эшләп тора. Ләкин читтә яшәгән безнең милләттәшләребезгә, алар читтә яшиләр, аларның мөмкинлекләре юк. Анда шәһәрдә имам да юк, мәсәлән. Яки менә кичә безнең семинар булды, укытучы абыстайлар, менә хәзрәтләр алар шунда иде. Шунда безнең Казаннан килгән дәгъват бүлегенең белгече ул чыгыш ясаганда әйтте инде, читтә, мәсәлән, Коми өлкәсенең, ялгышмасам, мөфтие әйтте, диде ул, хәзерге көндә мәчетләр бар, ләкин куярга татар имамнары юк. Әлеге дә баягы Дагыстан, мәсәлән, әйтик, Таҗикистан, Үзбәкстан, Чечня, Казахстан, Кыргызстан, шул егетләрне имам итеп куярга туры килә, чөнки үзебезнең татар егетләре юк куярга. Ә заманында Себерне карасак, күп мәчетләрне безнең татарлар салган, безнең бабайлар барып салганнар әлеге җирләрдә. Шуңа күрә әлеге җирләрдә безнең татар милләттәшләребез яши һәм аларга инде өйрәнергә, укырга кирәк. Шуңа күрә сез үзегез дә кереп карый аласыз, кемнең инде iPhone, мәсәлән, App Store дигән шушындый программалар җыелмасы бар, мәсәлән, App Store-га кердегез, анда татар мәдрәсәсе дип җыйдыгыз, ачып карый аласыз. Шулай ук Play Market бар инде Android-та, Play Market-та кереп, яки турыдан-туры компьютерда татар мәдрәсәсе дип җыясыз, анда инде кереп, теркәлү үтәсез һәм инде дәресләрне ала аласыз. Менә шушындый күркәм мөмкинлекләр. Һәм безнең татар телен барыбер күтәрү нияте белән инде күп эш эшләнә. Аллаһка шөкер, мин әле шыпырт кына читтә торам, чөнки безнең район ул әле татар теле сакланган районнарның берсе. Без әле шәһәрләрдән дә читтәрәк, үзебез шәһәр булсак та шулай бит. Бездә аның кадәр теге урыслашу бара дип алай чаң сугарлык түгел, Аллаһка шөкер. Менә безнең тагын бер шушындый яңалык, ул 21 нче ел безнең мөфти сайлау, ягъни мөфти сайлау елы санала. 4 елга бер, ул инде соңгысы 17 нче елны булган иде, аңа кадәр 13 нче елны булган иде. Менә 13 нче елны безнең Камил хәзрәт сайланды, Аллаһка шөкер. Аңа кадәр Илдус хәзрәт Фәизов булды инде, шулай бит. Камил хәзрәт сайланганнан соң безнең хәзер инде 8 ел үткән. Һәм бу 8 ел эчендә шактый гына саллы, зур күләмле эшләр эшләнде, Аллаһка шөкер. Без инде аны күрәбез, телевидение дә булдырылды, шулай бит, Хозур нәшрияты, күпме китаплар бастырылды. Һәм гомумән, мәсәлән, дин тотып яшәгән кешегә хәзерге көндә иң зур нигъмәт ул мәчеткә кайчан телисең, шунда килә ала идең дип әйтәм, 20 нче елга кадәр, хәзер дә шулай әле ул. Кайчан телисең, шунда килә аласың, күпме телисең, шуның кадәр була аласың. Яшь чикләве юк. Коръән укыйм дисәң, Коръәннәр ирекле. Мәдрәсәгә кереп укыйм дисәң, мәдрәсәнең ишеге ачык. Ягъни бөтен мөмкинлекләр бар һәм иң зур нигъмәт шушысы. Иң зур нигъмәт шушысы. Хәтта менә Инстаграм челтәрендә булсак та, Ришат Наилевич безнең иптәш прокурор, ул инде хәзер Менделеевский районына китте. Безгә Менделеевский районыннан яңа прокурор килде. Бүген күрештек. Антон Владимирович дигән бик уңай, бик шулай ук яхшы кеше. Ришат Наил улыннан мин сорагач инде, ничегрәк соң яңа прокурор безнең дигәч, прокура уңайлы кешеме дип сорыйм инде, прокуратурада уңайсыз кешеләр эшләми ди. Шуңа менә Аллага шөкер, безне борчымыйлар, каты бәрелмиләр, барыбер дин әһелләре булгач, безгә каты бәрелмиләр. Ни өчен? Чөнки ышаныч бар. Без Аллаһка ышанабыз, без тәртипне сакларга тырышабыз, шулай бит? Шуңа күрә алар да безгә ышана. Ягъни бу ышанычлык зур нәрсә. Шуңа да менә без инде үз чиратыбызда имамнар, шушы районның имамнары, хәзрәтләр дип әйтәбез, һәм мин үзем мөхтәсиб буларак, без инде тәкъдим иттек, шушы киләсе постка да, ягъни шушы киләсе 4 еллыкка үзебезнең тарафтан мөфти итеп сайларга Камил хәзрәт Сәмигуллинны. Ягъни әле яшь, шулай бит, энергичный, гыйлеме зур, Аллаһка шөкер, авторитеты зур, шуңа күрә матур эшләрне башкарып, әле Камил хәзрәт безне алга таба да сөендерсен дип без инде үзебезнең теләктәшлекне белдердек, Аллаһка шөкер, һәм безнең шикелле башка мөхтәсибәтләр дә әлеге тәкъдим белән чыкты. Һәм беләсезме, менә Аллаһның рәхмәте инде ул, бер яктан сөенечле, тарихта әле күзәтелмәгән, мөфти кандидатына бердәнбер кеше хәзерге көндә. Инде барып, матур итеп Камил хәзрәтне сайлап кайта алсак, 12 апрель көнне, иншалла, алга таба да шулай матур гына эшләрбез дип өметләнеп калабыз. Һәм безнең шулай ук әйтеп үтәм, инде баш казыйны беләсездер, баш казый кем безнең? Җәлил хәзрәт, шулай бит, әйе, менә баш казый вазыйфасына без инде шулай ук тәкъдим иттек Җәлил хәзрәтне, анда да башка хәзрәтләр мин булыйм әле диючеләр булмады. Шуңа күрә менә безнең инде, Аллаһ, Аллаһ бирса дип әйтәм, съезд булачак уникенче апрель. Шушы уникенче апрель көнне без инде мөфти хәзрәтне һәм баш казый Җәлил хәзрәтне кабаттан, иншалла, уйлыйм, бернинди хәвеф-хәтәрләр булмаса, Аллаһ Тәгалә инде үлем күрсәтмәсә, иншалла, аларны сайларга дигән шушындый ниятебез бар. Әйе. Һәм безнең уникенче апрель шундый көн әле ул, ул көнне кич белән беренче тәравих та, иншалла. Шуңа күрә инде Рамазан ае башында шушындый хәерле эшләрне эшләргә насыйп булсын. Ярый, җәмәгать, мин инде сезгә вәгъдә иткән идем, бүген менә шушы җыелышны интернет челтәрендә төрле тарафларга белдерү биргәч, Безне инде барыбер күзәтеп баралар, Аллага шөкер, карап, безнең яңалыкларны укып, менә күбегезгә бәлки җомга күчтәнәчләре дә килә торгандыр инде, шулай бит, әйе, аларны да укып барасыз, минем инде ул рассылка, анда меңнән артык кешегә барыбер шушы мәгълүматлар килә, Аллаһка шөкер. Һәм бүген ОВД начальнигы безнең Рамил Ришат улы, ул үземнең киләсем, катнашасым килә дигән иде, ләкин бүген безнең район мәдәният йортында район башлыгы Сергей Дмитриевичның Шулай ук шушы шәһәр башлыгы безнең Райнур Фәрит улының халык белән очрашуы. Җәмәгать, безнеке инде Зиннур хәзрәттән бирле килә, шуңа күрә без күчерә алмыйбыз, шулай бит. Ләкин көн шулай туры килде. Ул инде үзем килергә тырышам, үземнең киләсем килә дигән иде, ләкин анда булырга тиеш, анда катнашырга тиеш, шуңа да бүген үзенең ярдәмчесен җибәрде. Менә Радик әфәнде бүген монда. Сезгә сүз бирербез инде, иншалла. Монда чыгып сөйләрсез. Менә мин әйттем, башында мошенниклар күбәю сәбәпле, кем инде интернет челтәрендә төрле заказлар бирә, аларның юллары, ничек алар халыкны алдалыйлар. Менә сез дә инде берничә сүз әйтеп китсәгез иде, яме? Ассаламу алейкум. Мин бик матур итеп сөйләмәм инде, малайча сөйлим, кешечә итеп. Без дә шул кешечә сөйлибез. Мин үзем Углегорскта эшлим күп еллар инде инде. Күп җинаятьләр белән очрашырга мәҗбүр булдым инде эш дәверендә. Шуны әйтеп китә, әйтәсе, әйтеп китәсе киләдер иде. Җыелган форсаттан файдаланып без Кешеләргә инде җиткезәбез. Соңгы менә популяр булган хәзерге вакытта менә җинаять безнең мошенничество дип атала инде үзенең. Интернет белән бәйле, телефон белән бәйле мошенничестволар турында бер-ике сүз генә әйтеп китәсе килә. Хәзерге вакытта, мәсәлән, безнең Кукмара районында күпчелек дип җинаятьне җәлеп итә как раз менә шул социальный мошенничество дип атала инде. То есть сотовый телефон аркылы, интернет аркылы күп кешеләрне алдалау инде. Ничек итеп алдаланысын кешеләрдән ишетеп беләсездер инде. Хәзерге вакытта кешеләр бик акыллы бит инде. Төрле ысуллар уйлап чыгаралар. То есть турыдан-туры кешенең кесәсенә кермиләр, ә бәлки телефон аркылы, компьютер аркылы гына кешеләрнең банк счетларына кереп, шуннан акчалар алалар инде. Мин сезгә берничә ысулын гына әйтеп китәм, ничек самый бездә популярный дип әйтим инде. Җинаятьләр теркәлде безнең районда. Мәсәлән, сезнең сотовый телефонга килә икән смс-сообщение. Может, кайберегез белгән дә бардыр инде, ваша карта заблокирована дип. То есть ваша карта заблокирована и кушалар инде сезгә в ответ инде булса монда код килә, шул кодны кире алырга җибәрергә, мәсәлән, дип әйтәм. Күп кеше тоже менә шул шундый ниләр килгәч, сообщениеләр югалып калалар. То есть кеше бит инде үзенең акчасы турында кайгырта бит инде. То есть теге счет заблокирован, картагыздан акча күчерәләр ди башлагач, уже кеше каушап уже нәрсә эшләргә белми башлый. И шуннан файдаланып инде аферистлар үзләренең мәкерле эшләрен башкаралар инде. Мәсәлән, менә күптән түгел генә бер хатынга тоже бу инде көлкеле хәл шикеллерәк инде безгә тоела инде. Килә сообщение, сезнең ди картагыздан ди Акча күчергәннәр, ди, снимать иткәннәр, ди. И ясамакчы булганнар, ну, кредит алмакчы булганнар, ди, сезнең картадан, ди. Шуның өчен, ди, теге хатын куркып кала да инде. Әйтәләр инде, сезгә, ди, срочно барырга кирәк банкоматка, ди, Сбербанкка, ди, инде. Без сезгә нәрсә кушабыз, шуны эшләргә кирәк, ди. Бу хатын-кыз Алдан артын уйламыйча банкоматка бара да инде. Тегеңә телефонына тегеләр җибәреп торган кодлар специальный. И теге бөтенесен аңлаталар, алар бит инде бик теге культурно сөйләшәләр, теге белгән кешеләр шикелле инде. Теге нәрсә кушкан, шуны эшләп бара теге. И теге нәтиҗәсендә тегенең уже почти 400 меңгә хәтле акчасы, ну, әҗәткә бата. Оформить итә кредит, и бу кредитны оформить итеп, бу хатын-кыз өстенә акчасын күчерә үзләренең счетларына. То есть менә шундый случайлар да күп хәзерге вакытта. Ышанычлы буламы? Ышанычлы бик сложно, потому что болар уже алдан әзерләнеп, счетларын опять-таки оформить итәләр теге җен, ну, эчеп йөри торган теге бомж кешеләренә, теге наркоманнарга, менә шундый кешеләргә оформить итәләр. Шуны әйтеп китәсе килә инде, әгәр дә сезгә телефоныгызга килә икән, банктан нинди булса шалтыраталар, мәсәлән, инде, менә служба безопасности, мәсәлән, лучше бер нәрсә сөйләшмәгез, сразу телефонны куегыз. Сразу әйтәм теге. Әгәр дә мәгәр сезнең не була икән сомнение какое-то, именно все-таки нәрсә булды микән счет белән дип. Лучше туры-туры барасы банкка, и банклар безнең ерак түгел. И шунда напрямую теге хезмәткәрләргә обращаться итеп, шунда хәл итәсе. Менә шундый шундый шалтыраттылар миңа дип, нәрсә соң дип, шунда хәл итәсе. Ә телефон аркылы сөйләшеп алар белән бер нәрсә дә решать итәсе түгел. Потому что телефон әгәр сөйләшә башлыйсыз икән, алар уже сезнең теләсә нәрсә әйтеп, уже сезнең довериега кереп, сезнең бөтен башыгызны бутап бетереп, теләсә нәрсә әйтеп, в конечном счете сезнең бар акчагызны сынап итәчәкләр. Аннан соң шундый случайлар бар инде, теге сообщение килә сезнең туганнарыгыз, мәсәлән, дә абыегыз, энекәшегез, менә кызыгыз менә эләкте нигә дип, ДТПга шунда или дучар булды дип инде. То есть полиция хезмәткәре буларак та шалтыраталар инде, мәсәлән, полиция хезмәткәре, сезнең туганыгыз менә шундый шундый хәлгә булды, әгәр дә уголовный эш кузгатасыгыз килмәсәгез, акча күчерегез дип инде. Монда күбрәк инде шул пенсиядәге әбиләр, бабайлар эләгәләр шул кармакка инде. Тоже шулай итеп акча күчерәләр алдан. Хәзерге вакытта юк бу теге сообщениеләр, сезнең менә сотовый телефон номерыгыз лотереяда уйнады дип. Лотерея уйнады да призовой место алды дип, сезгә хәзер телевизор тоттыгыз, холодильник менә шул зур нинди булса бытовой приборлар әйтәләр инде. Әгәр дә аларга теләсә теләгегез булсагыз, нитәбез дип инде. Сезгә булышабыз дип, бу кеше ризалаша бит инде, бушка килгән әйберне аласы килә. И ни әйтәләр, но призны алу өчен диләр инде, налог түләргә кирәк, то есть определенное количество инде шуны шуны счетка итәсез, күчерергә кирәк дип, и опять-таки кеше башын бутап, шул кешенең счетларының ниләрен, кодларын белеп, опять-таки керәләр теге шул приложение аркылы, и тоже акчаларын салдыралар. Тоже андый нәрсәгә ышанасы түгел. Так, аннан соң хәзерге вакытта менә самый популярный вирусный дип атала инде, димме? Менә WhatsApp-тан без килә бит инде, WhatsApp-та аралашабыз күп, төрле сообщениеләр белән, ниләр белән. Кайвакытта менә бер дә таныш булмаган кешедән, то есть анда уже кешенең бит инде сезнең контактта сохранение булса, кеше исеме чыга бит инде килсә сообщениесе. А монда телефон номеры гына була, мәсәлән. Телефон номеры була да, и шуңа килә инде сообщение ссылка белән. И анда теге кызыктыргыч итеп язалар инде. Мәсәлән, синең фотографияң миндә бар, күрәсең килсә, шушы ссылка буенча ачып кара ди. Ну, кеше бит инде кызыксына башлый, нинди фотография икән, нәрсә, кайда төшерелгән икән ди. Может, ике-өч төрле берәр шундыйрак кызыктыргыч текст та булырга может инде. Кеше инде кызыксынып шул ссылка буенча керә, и автоматически аның телефоны уже эләгә вирус. Вирус эләккәч, опять опять-таки инде һәр кешенең бит инде мобильный приложениесе бар Сбербанкның. Шуның аркылы шунда кереп уже телефон уже аның как бы үзләренең кеше килә була. Монда любой компьютердан кереп, любой нәрсә эшли ала. Тоже билгеле булмаган теге кешеләрдән ссылкалар җибәрә икән, анда керәсе түгел. Лучше игнорировать итәсең, я заблокировать итеп куясың. Аннары соң теге соңгы вакытта компенсация дип менә күп пенсионерларга җибәрделәр инде әбиләргә. Сезгә шундый шундый компенсация каралган дип инде, пенсиягә өстәмә акча да каралган дип. Опять-таки әйтәм бит, андый нәрсәгә тоже ышанып бетәсе түгел, андый җибәргән ссылкаларга керәсе түгел. Компенсация пенсионерларга килә икән инде, пожалуйста, менә барасыз пенсионный фондкамы, то есть йөрмәскә кирәк. В любом случае барып, шунда белешергә кирәк. Также менә бар инде, ни кайвакытта киләдер иде, сезгә менә ялгыш акча күчерелгән дип, шулай бит инде. Күп кешегә элгәрәк килә, хәзер бик килми бугай. Ялгыш акча күчерелгән, шуны кире безгә күчерегез әле дип инде. Анда суммасын бик зур язмыйлар, чтобы кеше ышансын дип. Кайбер кеше инде ышанмыйча, опять-таки инде шунда нәрсә кушалар, шуны эшләп, опять үзенең бөтен акчасын бетерәләр инде. Ну, кыскача монда сөйләсәм озак. Шуны әйтәсе килә, әгәр дә шалтыратсалар, банкоматка чакыралар икән, банкомат янына лучше барасы түгел бөтенләй. Чит кеше шалтырата икән, чит кешедән служба безопасности дип әйтә икән, лучше аның белән сөйләшәсе түгел тоже. Калдырыгыз, ташлагыз телефонны, сүндерегез. И барыгыз напрямую банкка. Сбербанктан шалтырата икән, барыгыз Сбербанкка. Сбербанкка барып, уж анда язылып, оператордан сорагыз. Менә шундый шундый шалтыраттылар, нинди нәрсә ул? Нинди нинди вопрослар бар миңа карата? Анда в любом случае сезгә аңлатачаклар. Банкоматка инде әйтәм бит, кеше әйтте дип, менә банкоматка барыгыз әле, шунда шулай эшләгез, мин тоже барасы түгел. Только үзегезнең ниятегез белән барсагыз, теге акча салырга, әйбер түләргә, теге коммунальный нәрсәгә. Ә кеше шул буенча вообще юрист түгел. Озын сүзнең шулай, кыскасы. Кирәкмеши, Алла сакласын, кеше сакал булып дип. Бөтен сүз үзебезнең кулда инде. Кеше, кеше әйткән сүзе белән юрист түгел. Әзрәк, үзебезнең башны эшкә җигәргә кирәк. Рәхмәт, игътибар өчен. Сораулар булса, пожалуйста. Алланың рәхмәте булсын. Бу кәгазьләрне безгә калдырасызмы? Рәхмәт. Кызыгып утырдым, шуңа сорыйм. Алланың рәхмәте булсын, яме. Моны мәчеткә куярбыз, Аллаһ бирсә, карарсыз, яме. Яхшы, яхшы. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Кыямәт көне алдыннан ышанычлы кешеләр бетәр дигән. Һәм кешеләр сөйләрләр, менә шул җирдә ышанычлы кеше бар диеп. Шуңа күрә хәзер инде үзебезнең шәүләгә дә ышанмыйбыз кайвакыт, шулай бит? Менә бөтенесен шундый итеп китереп куялар, Алла сакласын, тегендә алдалыйлар, монда алдалыйлар, инде Аллаһ сакласын, Аллаһ Тәгаләдән яклау, саклау сорарга кирәк әлеге хәлләрдән инде барыбер дә инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзе сакласын, иншалла, амин. Җәмәгать, менә нәрсә әйтәсем килә, 2020 нче ел, 2020 нче ел безнең өчен бик гаҗәп булды инде ул, шулай бит, Аллаһның рәхмәте, әле моның кадәрне үк күргән юк иде, Аллаһ Тәгалә күрсәтте, шулай бит. Аллаһның рәхмәте белән без гомумән башыбызга китермәгән нәрсәләрне Аллаһ Тәгалә безнең каршыбызга китереп куйды. Шушы егерменче елда, ул инде унтугызда әкренгә башланды, ләкин безгә егермедә генә килеп керде. Соңгы елларда бит бик күп хаҗга да безнең районнан хаҗилар барды. Менә монда бүген күбрәк инде хаҗи-хаҗияләр, күреп таныйм күбегезне, Аллаһның рәхмәте булсын. Шушында хаҗга озатканда Әхтәм хәзрәт ике ел рәттән, өч ел рәттән хәтта, чөнки мин унҗидедә дә бардым, җәмәгать, ел саен болай тормас, иркен вакыт гел булмас, булганда барып калыгыз, дип әйтте. Һәм, чыннан да, Аллаһның вәгъдәсе бар, авырлыктан соң җиңеллек килә, җиңеллек була икән, аннан соң авырлык килә, ләкин болай ук булыр дип уйламадык һәм башка да кертмәдек. Шуңа да мин инде нәтиҗә ясаганда нәрсә әйтәсем килә? Без гадәттә имамнар белән нәтиҗә ясыйбыз үзебезнең эшчәнлеккә биш багана буенча. Исламның биш баганасы, менә нәрсәне без эшләргә тиеш, шушы биш багана буенча без нәтиҗә ясыйбыз. Үзебезнең эшчәнлеккә һәм һәркем, менә һәркем шушында утыручы, без инде гади мосылман, гади Аллаһның бәндәсе буларак, Аллаһ каршында да шушы биш нәрсә өчен җавап тотачакбыз. Биш фарыз, беләбез, шулай бит? Күбегез инде мәдрәсәне тәмамлады. Шуңа да иң беренчесе, Лә иләһә илляллаһ Мухәммәдер Расулуллаһ. Менә иман мәсьәләсендә Аллаһ Раббыбыз шушы авырлык белән безнең иманнарыбызны сынады. Ягъни Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә китереп куйды шушындый мәсьәлә, менә бөтен нәрсәне бирә. Бөтен нәрсә иркен, бөтен нәрсә ирекле, бөтен нәрсә җитеш. Ашыйм дисәң, ризык. Соңгы мәртәбә бит инде уйлаган юк, нәрсә ашарым микән иртәгә дигән. Ә киресенчә, сорауны башкачарак куябыз, иртәгә нәрсә ашыйм микән? Абыстайлар иртәдән башны инде әзрәк нәрсә, безнең эшләтеп җибәрәләр. Бүген нәрсә пешерим сиңа обедка? Иң авыр сорау безгә шул инде, шулай бит? Ирләргә иң авыр сорау шул, нәрсә пешерсен микән бүген обедка? Бөтенесен тәмле пешерә. Димәк, нәрсә дигән сүз? Йортта безнең пешерергә әйбер күп дигән сүз. Бу бу бик зур нигъмәт. Чөнки Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәләле Аиша анабыз, Йә Аллаһның илчесе, ә, Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм иртә белән торгач сорый иде, Безнең бүген берәр нәрсә бармы ашарга, Гайшә? Ди. И Аллаһның илчесе, бүген безнең ашарга бер нәрсә дә юк. Күз алдына китерегез әле шундый халәтне. Алайса мин уразага керәм дип әйтә торган иде. Карагыз, ничек инде ашарга юк? Ничек инде безнең ашарга? Ә ул сүз булмады. Ярый, алайса мин уразага керәм бүген. Туктале, син уразага кереп кич белән сиңа нәрсә анда? Доставка Яндекс Еда бармы? Юк. Кафе бармы кадер барып килергә? Юк. Шулай бит? Ярар, кәстрүлеңә ит тутырып куй, кичкә пешеп бетәр әле. Юк, җәмәгать. Әле бит иртән ашарга юк икән, кич белән ашарга буламы? Юк. Менә Аллаһка тәвәккәлләде. Иншалла, ифтарга Аллаһ Тәгалә үзе бирер, Аллаһ бирсә. Менә бу сынау, җәмәгать, безнең иманнарыбызны сынады. Сыкты, бөкте, тегеләй китерде, болай китерде. Хәтерләсәгез, унтугызынчы ел ахырында Кытайда шушы чир башлангач, аңа исем бирделәр. Нәрсә дигән? Коронавирус. Әлбәттә, мөселманнар арасында бик күп, бик тиз таралды мәгълүмат һәм шундый сүзләр йөрде. Менә Коръәнне мыскыл иткәннәр икән, коронавирус икән ул. Әйе, коронавирус икән ул. Ләкин җәмәгать башта Италиягә, аннары Рәсәйгә килеп кергәч, ул хәлләрне искә алучылар бүтән булмады. Юк, аны искә алмадылар, шулай бит? Һәркем үзен үзе өчен борчылды. Һәм, Аллаһның рәхмәте, башында курыксак та, кемгә эләгә, шул үлә икән дип, хәзерге вакытта, җәмәгать, без инде күнектек, әлхәмдүлилләһ, бөтен кеше үлми икән, терелүчеләр дә бар икән. Шифасын да бирә икән Аллаһ Тәгалә, бу фәкать сынау икән. Һәм хәзерге көндә синдә нәрсә, коронавирус? Әй, ярар, коронавирус. Әллә бар, әллә юк. Ягъни гади грипп, гади бер авыру шикелле нәрсә гадәткә кереп китте, шулай бит? Ләкин әле маска режимы тукталмый, җәмәгать. Ансын барыбер инде саклану чарасы буларак, әйе, Аллаһ Тәгалә инде безгә Теге үзенең белгән бәндәләре аркылы ансын фарыз кылды бер караганда. Ваҗиб инде хәзер тиер. Чөнки без мосылманнар буларак безгә дә әйттеләр мәчеттә башта халыкны җыймаска. Булды шундый чор, без минбарларга менеп мәҗбүр булдык егерменче елда җәмәгать бер үк җомгаларга килмәгез дигән. Менә бик авыр булды ул. Андый сүзне әйтербез дип уйламаган идек. Менә монда утыра имамнар. Ул бик авыр булды. Җомга үткәрмәскә диделәр. Монсы нәрсә дигән сүз? Бик авыр. Күз алдына китерегез. Киләм дигән кешегә дә килергә ярамый. Шушыны күрсәтте безгә Аллаһ Тәгалә. Шушы авыр мизгелләрне күрсәтте Аллаһ Тәгалә. Шушыны үзебезнең күңел аркылы үткәрдек. Бик авыр. Менә әйтергә дә авыр хәтта хәзер. Искә алырга да авыр шулкадәр. Ләкин, әлхәмдүлилләһ, фә иннә мәгәл гусри юсра, авырлыктан соң җиңеллек килә. Шушы авырлыктан соң Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирде. Ярар, метр ярым булса да калдырып, битләрегезгә маскаларыгызны ябып, кулларыгызга перчаткаларыгызны киеп, рәхим итеп килегез. Рәхим итеп килегез. Хәзерге көндә, әлхәмдүлилләһ, метр ярым дигәнендә әллә ни искә алучы юк. Маскаң булса, рәхим ит, мәчет сиңа ачык. Ләкин барыбер саклану чарасын нәрсә күрергә кирәк. Менә монда килде инде безнең полиция отделыннан да, шулай ук прокуратура һәм башка. Алар да безгә нәрсә диделәр? Мөселманнар, без сезгә ышанабыз. Без инде кем тәртип боза аларны тикшерәбез, шуңа күрә без мәчеттә имамнар һәрбер мәчеткә килгән кешегә, әлбәттә, термометр, антисептик, маска рәхим итеп киегез, чөнки безгә ышаныч бар. Әле безгә ышаналар, Аллаһка шөкер. Безгә ышаналар икән, димәк, без ышанычлы акларга тиешме, әллә аяк астына салып таптарга тиешме? Кайсысы? Әлбәттә, акларга тиеш. Шуңа күрә хәзерге көндә без әлеге ышанычны, Аллаһка шөкер, аклыйбыз. Шуңа күрә мәчетләребездә, әлхәмдүлилләһ, мөмкинлек бар. Киләләр, намаз укыйлар. Менә бер көн инде мәдрәсәгә дә килеп тикшереп киткәннәр. Шулай бит, хәзрәт? Барыбер инде килеп, менә гомуми белем бирү урыннарын барыбер тикшерәләр. Ул ягы бар. Шуңа күрә әлеге ышанычны безгә нәрсә, акларга кирәк. Бу безгә булган ышаныч. Ягъни, Без бит халыкка әйтәбез, җәмәгать, сез тәртип бозып йөрисез, тәртипне сакларга кирәк, мәчеткә килергә кирәк, намаз ул тәртип, ураза ул тәртип, хаҗ ул тәртип, зәкят ул тәртип, шушы тәртипне булдырырга кирәк. Ә үзебез тәртип боза алмыйбыз бит инде. Безгә бит карыйлар, безгә үрнәк буларак карыйлар. Менә хәтта без намазга йөри башлыйбыз икән авылда яки бер җирлектә, без халык өчен үрнәк. Менә ул намаз укучы. Димәк, аның бөтен нәрсә тәртип булырга тиеш. Ягъни халык шуңа карый, шушы тәртипкә карый. Шуңа да, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә шушы сынауны бирде. Һәм шушы сынауны без ничек үтә алдык? Ничек әлеге сынауны үттек? Менә иманны сынау шушында. Кемдер үлеп китте, әлеге чирдән үлеп китте. Кемдер якын кешесен югалтты әлеге чирдән. Кемдер үзе чирләде, шушыны үзе аркылы үткәрде. Нинди генә хәлләр булмады, мәхәлләләрдә дә, авылларда да, шәһәрдә дә, җирлекләрдә дә. Ягъни Раббыбыз Аллаһ шушының белән сынады. Һәм хәзер без инде, әлхәмдүлилләһ, бераз тынычлап сулый алабыз. Аллаһка шөкер, шифасын таптылар, Аллаһка шөкер, вакцинасын таптылар, Аллаһка шөкер, тагын башка чараларын таптылар. Ягъни чирли калсаң, барыбер нәрсә сиңа инде шифа бирергә мөмкинлекләре, әлхәмдүлилләһ, безнең Бар, бу да Аллаһ Тәгалә, әлбәттә, шифаландыручы. Шуңа күрә иң төп безнең күңелдә булган уй нәрсә булырга тиеш? Кем безгә шифаны бирә? Аллаһ. Авыруны кем бирә? Аллаһ. Чирне кем чыгарды? Аллаһ чыгарды. Шулай бит? Кытайлар чыгармады аны, аны Аллаһ Тәгалә чыгарды. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинлек бирде әзрәк күзләрне ачарга. Менә бүген мин булдым Степан Разинда, белсәгез, анда бар реабилитационный центр НАС. Теге нәрсә, лечение алырга киләләр инде анда. Күбегез бәлки булганыгыз да бардыр. НАС тылсым дип тә аталды ул инде. Хәзер НАС дип үзгәртелде. Шунда сорау бирдем. Сезнең тормышыгызда авырлыклар булдымы дип. Алар миңа әйттеләр, егерменче ел авыр булды, аңа кадәр рәхәт иде дип. Җәмәгать, унтугызынчы елны шушы сорауны биргән булсам, без бик авыр яши идек, без бик авыр яшибез дип тә, бәлки, әйтерләр иде. Шулай бит? Шуңа да минем монда искә аласым килә бер нәрсәне, менә тарихка күз салсак, тарихка күз салсак, безнең әти-әниләр, әби-бабайлар Аллаһ Тәгаләнең динен тотып яшәгән дип без әйтәбез. Шулай бит инде? Алар тырыштылар, ул вакытта телефон да юк иде, смартфон да юк иде, интернет та юк иде, телевизор да юк иде. Аллаһның динен тотып яшәделәр. Ләкин дин генә тотып яшәмәделәр, бер нәрсә бар иде аларда. Ишеткәнегез бармы дин дигән нәрсәне? Дин дигән нәрсә. Нәрсә ул дин? Динне без беләбез инде, шулай бит, ул тәртип. Ә дин нәрсә? Әйе, шушы тәртип буенча яшәү. Ягъни кешенең күңеле шушы тәртипкә буйсыну, менә ул шушы дингә тулысынча кереп китү, шушы рамкалар белән яшәү аның денен күрсәтә. Ул денле дип әйтәбез, шулай бит? Һәм, җәмәгать, безнең әби-бабайлар да, әлхәмдүлилләһ, динен дә белгәннәр, дене дә булган. Хәтта шундый хикмәтле сүзләр, менә әле аны безнең өлкән имамнарыбыз әйтә. Өлкән имамнарыбыз әйтә, безнең бабайлар җомга көнне Иртәнге намаздан соң җомгага кадәр уку, язу, дәрес өйрәнү белән шөгыльләнәләр иде, ди. Хәзер бабайлар, 65 тән узган бабайлар эш белән шөгыльләнә. Аннары пенсия яшен арттыра. Ачуланмагыз, бу политикага керәсем килми. Шулай дибез. Һәм әбиләр, әбиләр абыстайга атна кич көнне яки җомга көн кич белән абыстайга дәрескә йөргәннәр. Алар китап тыңлаганнар. Абыстай укыган, чөнки бөтен кеше укый белмәгән. Абыстай укыган, алар тыңлаганнар. Иң популяр китап нәрсә булган, кем әйтә ала? Әйе. Кыйссасул әнбия, Аллаһның рәхмәте булсын. Кыйссасул әнбия, ул алтын бәясе йөргән инде. Кыйссасул әнбия кемдә бар? Ул бик кыйммәтле булган. Менә шушы Кыйссасул әнбияне укыган абыстай, аны инде җыелган хатын-кызлар тыңлаганнар. Менә бу дәрес бирү. Теге без беләбез, имамга балалар йөргәннәр, берәр утын кисәге алганнар, барганнар шулай бит муллага, пиченә ягарга, ризык пешерсәләр, халык имамга илттеңме, абыстайга илттеңме, баласына ризык биреп нәрсә, җибәрә торган була, аларга да өлеш чыгара торган була. Менә халык үзенең укымышлы кешесен нәрсә, тәэмин иткән. Менә шушындый бер Дин булган халыкта. Шушы тәртип белән яшәү булган. Һәм җәмәгать, менә хәзер монда утыручылар, ачуланмагыз инде, мин интернет булса да әйтергә читенсенмим, барыбер. Сез менә хәзер монда утыручы күбрәк урта буын, сез әти-әнигә ярап яшәдегез. Хәзер балаларга ярап яшисез. Ә ни өчен, беләсезме? Сезнең әти-әниләрдә дин бар иде. Алар динне күрделәр, динне һәм денле кешене күрделәр, әби-бабайларны. Аларда Дин бар иде, ләкин динне тапшырырга ярамады. Хәтта менә сезнең буыннар, безнең әниләр әйтә иде, Эй, балам, бигрәк бисмилләсез заманда тудыгыз шул сез, ди. Бигрәк бисмилләсез заманда тудыгыз шул сез, ярамады бит инде әйтергә. Менә сез аларны күрдегез, денле кешеләрне. Һәм сезнең буында ул әле күпмедер бар. Туксанынчы елларда дингә ирек килде. Безнең бабайларыбыз, Аллаһның рәхмәте, кемнәрнең дене бар иде, алар шушы деннәре белән, ачуланмагыз инде, мин сүзне кулланам, бездә теге аны денеңне алам дип кенә әйтәләр инде, шулай бит, без аның башкасын белмибез. Әйе. Ләкин ул бик зур нәрсә ул. Шушы бабайлар мәчеткә килеп, Аллаһның рәхмәте, сөенеп, күз яшьләре белән намаз укыганда, безнең яшьләр барлыкка килде. Аларда дин дә юк, дин дә юк. Ләкин алар динне өйрәнә башладылар, алар аятьне белде, алар хәдисне белде. Менә туксанынчы елларда бит кеше бер байга, хәерчегә бер аерылдымы? Аерылды, шулай бит? Ике меңенче елларда кеше аерылды динсезгә һәм динлегә. Дине бар, динне белми. Менә бабай мәчеттә намаз укый, яшь егет килә дә нәрсә ди? Бабай, син дөрес эшләмисең, ди. Син монысын дөрес эшләмисең, ди. Ул ихлас, ул кыла шушы гамәлен, ләкин ни өчен икәнен белми. Менә хәтта кайбер хорафатларны мин сезгәдән сорадым бер шушылай очрашуда, хәтерләсәгез, ни өчен кич белән идән себерергә ярамый? Хәтерлисезме? Нәрсә өчен ярамый? Монда минем укучылар да утыра инде, алар момент әйтә хәзер. Ни өчен кич белән идән себерергә ярамый? Ишеткәнегез бармы? Менә килен кичтән идән себереп куйды. Ә элек бит мондый лампалар юк. Теге чыра белән, сукыр лампа. Идән себереп куйды. Иртә белән кайнана уянды. Тегендә калган, монда калган. Нәрсә чыга килен белән кайнана арасында? Әйе, шуңа күрә, сеңлем, кич белән идән себермә, яме. Менә, тупса аркылы күрешергә ярыймы? Ярый. Ни өчен тупса аркылы күрешергә ярамый? Чөнки тупса аркылы кул биреп күрешү ихтирамсызлык. Әлбәттә, ул диндә юк. Ха, яшьләр, мин курыкмыйм, тупса аркылы күрешәм, проблем түгел ул миңа. Күрешәме? Әйе, мин курыкмыйм, аның бернинди хәдисе, аяте юк. Ләкин, җәмәгать, менә сиңа кунакка кеше килде, ишек төбеңдә басып тора. Әдәп-әхлактан сана, яки син аны чакыр өеңә. Әйдә, кер, туган, нәрсә син ишек төбендә басып торасың? Яки инде өеңә кертерлек түгел икән анда, хатын, балалар һәм башкалар, янына чык. Хөрмәтме? Хөрмәт. Мин курыкмыйм, әйдә, тупса аркылы, нәрсә килдең анда? Бар, әйт тә, китеп бар. Хөрмәт, ихтираммы? Менә бу денсезлек дип атала монысы. Менә монысы денсезлек. Ягъни кешенең дене юк. Кешенең дене юк. Аннары, җәмәгать, менә хәзер инде без, Аллаһка шөкер, динебезне кайтарабыз, мәдрәсәләр эшли, мәчетләр эшли, әлхәмдүлилләһ. Һәм хәзерге балалар, менә алар бүген монда да килгәннәр, Аллаһның рәхмәте, ул балалар, алар инде динне дә күреп үсә, алар денле дә булып үсә. Шуңа күрә заманны сүгә күрмәгез, хәзерге заманны сүгә күрмәгез. Сүкмәгез, Аллаһ Тәгалә сүгәсез икән, авырайта, шөкер итәсез икән, арттырып бирә. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмне Таифтан куып чыгардылар, ташлар атып. Менә соңгы җомга хөтбәсендә әйтелде. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмне, пәйгамбәрне, безне түгел, пәйгамбәрне куып чыгардылар. Әгәр дә безгә әйтсәләр, монда пәйгамбәр килә дип. Монда бөтен Кукмара түгел, монда бөтен Татарстан, Рәсәй, бөтен кеше җыелыр иде. Бөтен мөселманнар җыелыр иде. Ә пәйгамбәребезне куып чыгардылар, ташлар атып, Аллаһу әкбәр. Шуннан Җәбраил галәйһиссәлам тау фәрештәсен ияртеп килде дә нәрсә диде? Әйдә, ди, Таифны шап ике тау белән каплыйбыз да куябыз, бер кеше калмый анда, диде. Нәрсә диде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм? Юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңлады, ул мәзлүм, ул кыерсытылды. Ләкин догасы бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дога кылды әлеге җирлек өчен, җәмәгать. Һәм әйтте Җәбраилгә дә, Әле аларның киләсе буыннарыннан чыгар, диде. Иманлы бәндәләр. Һәм хәзерге көндә шунда укучы шәкертләр, алар безгә шулай диде, беләсезме? Мәккә, Мәдинә шәһәрләре, шушы Сауд Гарәбстанының, мәсәлән, әйтик, иң зур галимнәренең 70-80 проценты кайсы шәһәрдән чыккан? Таифтан чыккан. Без уйлыйбыз, бүген без ватып җимерәбез, бүген без бөтен нәрсәне эшлибез, җәмәгать. Бүген без көчебездән килгәнне эшлик. Аллаһ Тәгалә белән араны төзәтик. Аллаһ Тәгалә, иншалла, безнең алдагы буыннарыбызга да һәм үзебезгә дә, иншалла, бәрәкәтен бирер. Тик торасы түгел, урында басып торасы түгел, Аллаһның динен җиткерәсе. Һәм менә урта буынга әйтәсе килгән сүзем сезгә. Бүген сорау бирделәр шундый, бик күңелле сорау. Хәзрәт, ни өчен күрше белән күрше талашып яши? Ни өчен туган белән туган талаша башлады? Ни өчен күршене күрә алмыйбыз? Ни өчен туганнарыбыз белән аралашмыйбыз? Нәрсәдә моның хикмәте? Нәрсәдә моның хикмәте? Безгә остазыбыз әйтә иде, Әй, шәкертләр! Әй, шәкертләр! Дөнья менә бу арт кесәгездә булсын, иманыгыз менә монда булсын, ди. Әлеге сүз, Сәетҗәлил хәзрәт, урыны җәннәттә булсын инде, вафат булды остазыбыз. Бик акыллы сүзләр әйтте. Ул Кырымның мөфтие булып торган кеше, Сәетҗәлил хәзрәт. Шушы сүзләрне мин һаман хәтерлим һәм әлеге кешеләргә җавап биргәндә дә шушыны әйттем. Шушыннан чыга бит җавап, җәмәгать. Иманыгыз, динегез менә монда булсын, денегез. Акча, дөнья монда артта кесәдә булсын. Ни өчен шулай иттек? Ни өчен күрше белән күрше талаша? Ни өчен туган белән туган ызгыша, талаша? Чөнки Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәркемнең күңелен пакь кылды һәм ачты. Үзенең дине өчен, дөнья өчен дә, нәфесенә дә ачты. Кемдер әлеге күңелен Аллаһка иман белән тутырды. Аллаһка мәхәббәт белән тутырды, намаз белән ныгытты, ураза белән ныгытты, хаҗ белән, зәкят белән, сәдакалар белән, Коръән уку белән ныгытты. Ә кемнеңдер ул күңеле буш. Һәм ул анда нәрсә куйды? Ул анда дөньяны кертте, җәмәгать. Ул менә монда дөньяны кертте. Аңа кадерле теге йорты да, аңа кадерле машинасы да, аңа кадерле кигән киеме дә, бакчасындагы буразна бәрәңгесе дә. Һәм йөрәгенә дөньяны керткән кешенең күршегә карата да мәхәббәте юк. Туганга карата да мәхәббәте юк. Аллаһка карата да мәхәббәте юк. Бу бик куркыныч. Бу бик куркыныч, чөнки ул күңеленә Аллаһны кертмәде. Ул күңеленә дөньяны кертте. Ни өчен күрше белән күрше ызгыша соң? Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Кешенең кулында булганга кызыкма. Әгәр дә кешедә булганга кызыксаң, кеше белән дошманлашасың, бетте. Бу күрше дә байлык артыннан куа, монысы да байлык артыннан куа. Ничек алар дуслашсыннар соң инде? Ничек алар дус яшәсеннәр? Бу туган да байлык артыннан куа, монысы да. Бабайга квартир бирделәр, Бөек Ватан сугышы ветеранына. Бөтен кешегә өлеш кирәк чыкты бит. Ярар, энем, менә сез авыррак яшисез, әйдә сезгә калсын димәделәр, юк, давай миңа өлешен диде, шулай бит? Чөнки монсына да дөнья кирәк, монсына да дөнья кирәк. Җәмәгать, кемнең күңелендә Аллаһ бар, кемнең күңелендә иман бар, без үзебезнең күңелебезне киресенчә ачабыз. Җәмәгать, Аллаһ турында сөйлибез, Аның турында аңлатабыз, авызыбызны җырып башкаларга җиткерәбез, башкаларга ирештерәбез. Ягъни Аллаһ турында без башкаларга сөйлисе килә, ә дөнья турында киресенчә нәрсә? Күңелгә бикләп куябыз. Менә монысы яман. Мәлик ибн Динар дигән зур галим, бәлки ишетеп беләсездер, аның хезмәтләрен укыганыгыз бардыр. Мәлик ибн Динар карак керде өенә, карак. Бик билгеле һәм мәшһүр карак, вор в законе. Керде өенә җәмәгать. Йөри, бер нәрсә юк тегенең өендә. Шул вакыт Мәлик ибн Динар уянып чыкты. Һа, карак турыдан-туры очрашты бит инде, нәрсәдер әйтергә кирәк. Син ник миңа син бер нәрсә дә әзерләмәдең, диде. Бер нәрсә юк синең урларга өеңдә. Ә Мәлик ибн Динар тыныч кына әйтте, Мин нишләп сиңа әзерлим? Мин ахирәткә әзерләдем бөтенесен. Ничек инде аптырады. Мәлик ибн Динар әйтә, Ә син нәрсә әзерләдең соң ахирәткә, каракка? Ә нәрсә әзерлисез соң анда, мин белмим. Әйдә кил. Тәһарәт алдырам мин сиңа. Иртәнге намазга барабыз хәзер. Тәһарәт алдыра да баралар иртәнге намазга. Бара карак ияреп. Шуннан кеше күрә бит инде. Бөтен кеше мәчеткә бара. Кара, кара, нинди зур галим, каракны ияртеп бара, диләр. Күрә бит инде кеше. Берсе сорый, барыбер бер гайрәт берәге табыла бит инде. Син галим кеше, нишләп каракны ияртеп йөрисең, ди. Һә, ди, Малик ибн Динар әйтә. Беләсезме, ул бүген минем дөньямны урларга кергән, ди. Ләкин без аның йөрәген урладык, ди. Без аның йөрәген урладык, ди. Җәмәгать, безнең өйләребезгә карак керсә хәзер, Атна буе ташыячак бит. Газын китереп, без инде арып бетәчәкбез аннан, шулай бит? Җитте инде сиңа дип, я үзе ташлап китә, җитте, монда бетми синең дип, шулай бит? Безнең өйләргә карак килсә, безнең өйләребезне ташып бетерә дә алмый бит. Шуңа күрә, җәмәгать, менә йөрәгебездә нәрсә, шуны гына карарга кирәк. Дөньябыз булсын ул. Бай яшик, мул яшик, яхшы йортларда яшик, яхшы машиналарда йөрик, ләкин дөньяны менә монда кертмәгез. Ник кертәсез сез аны анда? Чөнки ул аңа тормый. Дөнья ул аңа тормый, кирәк түгел ул. Чөнки без аны калдырып китәбез, җәмәгать. Бар бик көчле менә монда хәзер, менә инстаграмда прямой эфирда без хәзер. Менә монда бар шундый көчле-көчле кешеләр, бизнесменнар. Зур бизнесы. Менә берсенең, мәсәлән, 2 миллиард ярым оборот елына. 2 миллиард, без андый акчаны күз алдына да китерә алмыйбыз. Компаниянең шушының кадәр обороты. Безнең металл посудныкы да 2 миллиардка якын. Әйе. Менә шундый зур компания белән идарә итә. Һәм әлеге кешеләр, әлхәмдүлилләһ, ул үзе намазда, үзе иманлы. Һәм нәрсә ди? Без балалар, менә ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең сүзе. Без балаларыбызга нәрсә калдыра алабыз? Йортыбызны калдырабызмы? Машинабызны калдырабызмы? Бөтен нәрсәне калдырып китәбез. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, иң хәерле калдырган мирасыбыз нәрсә ул? Тәрбия. Без йорт калдыру өстендә дә эшлибез, машина калдыру өстендә дә эшлибез. Без кием калдыру, ризык калдыру өстендә эшлибез. Тәрбия калдыру өстендә эшлибезме? Тәрбия калдыру өстендә эшләргә тиеш икән бит без балаларга да, оныкларга да. Менә әгәр дә без оныкларга тәрбия калдыру өстендә эшләмәсәк, без шул он балаларыбызга да, оныкларыбызга да һаман ярап яшәячәкбез. Чөнки безнең әле аларга ышану да җитеп җитми. Менә ышанычлылык дигән сыйфатны мин әйтә башладым, җәмәгать. Үзебезнең авыллар белән мисал китерим инде мин. Үзебезнең авыл, камышлылар белән. Ике абзый сөйләшәләр мәчеттә. Менә мал суясы бар. Үгез суябыз. Бу инде үзебезнең гади. Менә дустыбыз әйтте бит. Мин гади сөйлим инде, ди. Шулай бит, алай матур сөйли алмыйм инде. Гади генә сөйлим. Мал суясы бар, ди. Әйтәм, абзыйлар, туктале, сез бабайлар бит инде. Сезнең ничә оныгыз бар? Берсенеке өч, берсенеке биш. Мал суябыз дип йөриләр. Полный мал суясы бар. Ник сезнең өч-биш онык булгач, сезнең бит инде малайлар үзләре әтиләр. Юк, ышаныч юк аларга. Менә сез аларга ышаныгыз. Бер сәгать, ике сәгать азаплансыннар, ләкин синең сыер ботларыңны алып кереп куялар инде алар, үгез ботларыңны алып кереп элеп куялар алар, барыбер. Ләкин нәрсә эшлибез? Ышанмыйбыз шуларга. Әле һаман шул буынга ышанмыйбыз, киләсе буынга ышанмыйбыз, үзебезнең балаларыбызга һаман тапшырмыйбыз, һаман ышанычыбыз юк. Шул балаларга ышанмыйбыз. Алар үзләре әти булганнар инде, үзләре әни булганнар, һаман шул балаларга ышанмыйбыз. Менә шул балаларга ышанмыйча торып, без теге хезмәтче роленнән китмәячәкбез. Тапшырыгыз, бирегез шул балаларыгызга, эшләсеннәр, йорт-җирен дә карасыннар. 25 тән узды икән, шалт иткән дөньяны алып бара торган егет һәм кызлар сезнең киңәштә генә мохтаҗ алар, сезнең акчаларыгыз да кирәк түгел аларга, сезнең йортыгыз да, сезнең машинагыз да кирәк түгел, үзләре тырышсыннар, үзләре булдырсыннар. Булдыралар, белегез, Аллаһ бирүче ул. Аллаһның бирүче икәненә шикләнәбез, Аллаһның ризыкландыручы икәненә шикләнәбез. Мин ризыкландыручы шикелле итеп куябыз да, шул балаларның ышанычын нәрсә? Аяк астына салып таптыйбыз. Менә шул ни өчен әйттем, 2 миллиард ярым компаниянең директоры нәрсә ди? Аның кызы бар, 18 яшьтән узган. Шушы митинглар булды бит, мин политикага кермим, ләкин әйтәсем килә. Кызымны митингка чыгудан тыеп кала алмадым, ди. Әллә ничә кеше белән идарә итә. Әллә никадәр зур компаниясе бар. Менә уйлыйк әле, ни өчен кызы чыгып китте микән? Ә? Әтисен санамый. Әтисен санламый тагын. Тагын нәрсә? Дөрес тәрбия алмаган. Тагын? Бирмәгән әти-әни. Бирмәгән. Ну, әти-әни гаепләргә була инде. Тагын? Белегез, теге баланың үзен күрсәтәсе килә, кайда булса да. Менә аның әтисе иң әйбәт, иң яхшы, иң бай. Ә ул баланың бер нәрсәсе юк, аның үзен күрсәтәсе килә. Әгәр дә шунда әтисе аңа берәр сыер алып бирсә, кызым, менә көн саен иртә белән печәнен саласың, обедта суын бирәсең, ашатасың, савасың дисә, җаваплылыкмы? Үзен күрсәтергә. Һәм мактап торса, кызым, маладис, Менә син сөт сатканнан аена шуның кадәр акча да аласың әле. Ул нәрсә эшләр иде? Әти, киләсе айда тагын бер сыер алыйк әле, дияр иде ул, шулай бит? Ашарына бар, эчәренә бар, бөтен нәрсәсе бар. Үзен күрсәтәсе килә. 18 яшь, 20 яшь, яшүсмер вакыт, үзен күрсәтәсе килә. Бирегез аларга мөмкинлек. Инструментын тоттырыгыз. Инструментын тоттырыгыз, үзен күрсәтсен. Каз бәбкә асрасын. Юк бит хәзер. Без азапландык инде, балалар азапланмасын дибез. Шулай бит? Менә ул зур хатабыз безнең. Дубайны гына мисал итеп китерәм, хаҗдан кайтышлый без Мәккәгә барабыз, без Мәдинәгә барабыз. Безнең бөтен максатыбыз шушы. Аллаһның иң хәерле кылган урыннарында, иң имин урыннарында булу. Һәм күңелендә Аллаһ булган кеше, әлбәттә, шушы урыннарга барырга хыяллана һәм шушы урыннарга барып, үзенең күңеленә тынычлык таба. Ә дөнья яраткан кешеләр кайда бара? Алар Дубайга бара. Хәзерге көндә Кытайга бара, Дубайга бара. Ни өчен? Чөнки анда дөнья, ничек телисең, шундый ягы бар. Һәм шушы Дубайны оештырган шейхка сорау бирәләр, Сез ничек күзаллыйсыз үзегезнең шушы алга китүегезне дигәч, әлеге шейх беләсезме нәрсә ди? Бик гади ди. Минем бабай дөядә йөргән ди. Минем әти дөядә йөрде. Мин Мерседеста йөрим. Минем малай Ленд Роверда йөри. Минем онык та Ленд Роверда йөри әле. Ләкин минем оныкчык дөядә йөриячәк, диде. Нәрсә дигән сүз соң бу? Менә сезнең уйлаган бармы? 5 елдан нәрсә була минем балаларым белән? 10 елдан нәрсә була алар белән? Менә хәзер уйлагыз әле әз генә. Бераз вакыт сезгә. Минем белән 5 елдан соң нәрсә була? 10 елдан соң мин үземне ничек күз алдына китерәм? Гади генә сорау шикелле. Ләкин әлеге шейх шушы җирлекне төзегәндә ул уйлый нәрсәне? Шушы тарихи чыганакка Аллаһның аятенә кайта, Фә иннә мәгаль гусри юсра. Авырлыктан соң җиңеллек килә, авырлыктан соң җиңеллек килә. Аның бабасы авырлыкны күргән, аның әтисе авырлыкны күргән. Һәм безнең авыл Фидәил абый, бытовойда эшләде, телевизор ремонтлады ул. Бәлки аны инде беләсездер күбегез. Ул гел әйтәдер иде, Иң авыр эшне иң ялкау кешегә кушалар. Ул аның иң җиңел эшләү способын уйлап таба, дип. Шулай бит инде, ул аның иң җиңел эшләү способын уйлап таба. Һәм менә болар да авыр тормыштан җиңелгә кызыкканнар. Ә нәрсә белән яшәделәр соң алар 70 нче елга кадәр? Нефть юк, чүл. Дубай дигән сүз чикерткә дигәнне аңлата. Дубай чикерткә дигәнне аңлата. Алар балык тоттылар диңгездән, балыкчылык, һәм яз көне килә иде анда көтүе белән саранча. Алар өчен бу бәйрәм иде, алар аны тота алар иде, киптерәләр иде, ел буена запас әзерли иде, без бәрәңге казыган шикелле. Һәм шушының белән яшиләр иде, саранча ашап. Менә алар, Аллаһның рәхмәте. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Кыямәт көне алдыннан ялан аяклы көтүчеләр үзара нәрсә? Зур-зур биек биналар төзүдә ярышырлар, диде. Әйттеме? Имам ан-Нәвәвинең хәдисләр җыентыгында бар бит ул. Кемнәр мәдрәсәдә укыды, аны инде үттегез, шулай бит? Шушы хәдисне. Һәм җәмәгать китте, үсеш китте алга таба, хәзер анда саранча артыннан куып йөрүче юк инде. Ләкин әлеге шейх нәрсә диде соң? Ни өчен ул оныкчык минем дөядә йөри диде? Чөнки тарихка күз салсак, Авыр заманнар, менә ул сүзне мин гел кабатлыйм инде, тагын бер кабатлыйм. Авыр заманнар көчле кешеләрне тудыра. Көчле кешеләр заманны җиңеләйтә. Менә бу көчле кешеләр заманны җиңеләйткән инде. Җиңел заманнар Көчсез кешеләрне тәрбияли. Чөнки алар көчсез була, алар авырлыкны күрми. Һәм көчсез кешеләр заманнарны нәрсә? Авырайта. Шуңа күрә Аллаһның әлеге сүзе һәрвакыт кабатлана һәм ул һәрвакыт безгә шушылай килә. Шуңа күрә җиңеллек вакытында аның кадерен белергә кирәк. Бүген мөмкинлеге бар икән, аның кадерен белергә кирәк. Менә Әхтәм хәзрәт үзе дә монда утыра. Гел болай бармас. Әле бу егерменче ел Аллага шөкер булган икән дип искә алырлык булырга мөмкин. Шуңа күрә монысына да шөкер итәргә кирәк. Әлхәмдүлилләһ, әле исән-сау, кул-аякларыбыз исән-сау, күзебез күрә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның әлеге биргән сынавына. Шулай ук әйтәсе килә, намаз мәсьәләсендә. Намаз укулар, намазларыбызны торгызу. Җәмәгать, озакка сузмыйм, чөнки вакыт та инде хәзер бер сәгать вакыт үткән, озакка сузмыйм, бәлки инде бер ярты сәгатьтән төгәлләрбез, Аллаһ боерса. Намаз мәсьәләсенә килгәндә, җәмәгать, иманның күрсәткече, иманның күрсәткече, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт, Аны танып яшәү, Аны зикер итеп яшәү, Аны күңелеңдә яшәтү. Ягъни Раббың Аллаһны күңелдә яшәтү, менә ул иманның күрсәткече. Безнең киемнәребез дә түгел, Аллаһ Тәгалә аларга да карамый, безнең йортларыбызга да карамый, безнең ризыкларыбызга да карамый. Аллаһ безнең нәрсәбезгә карый? Аллаһ безнең күңелләребезгә карый. Чистарту өчен, пакълау өчен, тәртиптә тоту өчен, ныгыту өчен инструментлар биргән. Инструмент. Менә мәсәлән әйтик, теге корал эшләр ир мактаныр дип әйтәләр бит. Нинди эшне алабыз? Завод, мәсәлән, станок. Станок эшләп тора, нәрсә? Эш барамы? Бара. Ләкин станокны эшләтү өчен кеше кирәк. Без инде, Аллага шөкер, бик сөенәбез, намаз укучыларның артуы белән дә, ураза тотучыларның артуы белән дә бик сөенәбез. Ләкин, җәмәгать, әле ачуланмагыз, ләкин ул показатель түгел икән. Ул инструмент кына безнең кулыбызда. Намаз ул инструмент. Намаз ул инструмент, безнең күңелебезне пакълый торган, безнең тормышыбызны тәртиптә тота торган, шуңа күрә без аны вакытында үтәп барырга тырышабыз. Хуҗа безгә куштымы, станокта, мәсәлән, көненә ничә товар эшлиләр бит Алпасовда? Литейкада, бер сменада. Бармы литейщиклар монда? Ничә таба эшлиләр? Суткага ничә шаурма эшләп була? 100. Менә 100 шаурма. Әйе, 100 шаурма эшләп була, шулай бит? Менә инструмент эшләп тора. Шулай бит? Хуҗа каршында нәрсә? Әгәр дә инде синең, мәсәлән, хуҗаң бар икән, син шаурма пешереп торасың, сатып торасың, шулай бит? Хуҗага нәрсә дисең? Мин бүген 100 шаурма саттым, әлхәмдүлилләһ. Әгәр дә сиңа хуҗа инструмент биргән, ә син аннан кулланмыйсың, синең көнгә бер шаурма да сатылмады, хуҗа сине мактыймы? Юк, әлбәттә, шулай бит. Аллаһ Тәгалә безгә намазны фарыз кылды һәм Кыямәт көнендә бездән сораячак, син көнгә ничә намазыңны укыдың? Менә шул вакытта җавап бирәсе була инде. Менә безнең өчен иртәнге намаз әле фарызмы? Фарыз түгел әле безгә иртәнге намаз. Ни өчен? Чөнки аның вакыты кермәде. Менә Раббың сиңа инструментны бирде, син әйтәсең, я Раббым, менә төнлә үлеп китәбез икән, мин ястүне укыдым, әлхәмдүлилләһ. Иртәнге намаз вакыты керде, иртәнге намазны укыдың. Өйлә керде, өйләне, икенде керде, икендене, ястү керде, ястүне, ахшам керде, ахшамны, мәсәлән. Ләкин әгәр дә син өстәмә вакыт алып, 100 шаурма гына түгел, 150 не эшли аласың икән. Хуҗа нәрсә диячәк? Киресенчә, сиңа нәрсә? Премия бирә, шулай бит? Мактый бөтен кешеләр каршында. Менә шуның шикелле, фарыз намазлардан кала тагын әле нәфел намазлар бар. Үтә нәфелеңне. Инструментың кулыңда, бер авырлыгы юк. Инструментың кулыңда бит, үтә шушы нәфелеңне. Үтә, Раббың сиңа сәламәтлегеңне биргән, вакытын биргән, мөмкинлеген биргән. Менә бер Дагыстан Мөфтинең ярдәмчесе ялгышмасам, шундый бер мисал китерә. Аллаһ Тәгалә, ул алай дими әле. Болай ди. Менә бер кеше сиңа көнгә 1440 сум акча бирә, болай гына. Болай гына кулыңа тоттыра да, 1440 сум акча. Мә сиңа. Ләкин 40 сумын Галигә биреп бар көн саен, яме? Яки миңа кире кайтар 40 сумын, 1400-е синдә кала. Кеше нәрсә ди? Юк, син нәрсә ди? Кайтармыйм 40 сум. Минем үземә кирәк. Менә ул аны чагыштыра нәрсә белән? 24 сәгатьтә 1440 минут икән. Санап карагыз әле. Математиклар бар, момент санап чыгарасы инде, шулай бит? Әллә ни катлаулы 24-не 60-ка тапкырларга гына кирәк. Шушының Аллаһ Тәгалә әйтә, биш вакыт намазга күпмесе җитә? Ничә сәгате кирәк? 40 минуты җитә. Менә сиңа 1400 синеке, кырыгын минеке. Кайтар кире, ди. Ләкин көн саен мин сиңа шушыны нәрсә? Биреп барам. Менә без аның кыйммәтен аңламыйбыз. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә инструментны биргән һәм үзенә нәрсә? Кайтырга мөмкинлек биргән. Намазның нинди өстенлекләре бар? Инна салата тәнһа анил фахшаи вәл мункар. Намаз кешене бозыклыктан, яманнан, начарлыктан саклый, кешенең көндәлек расписаниесен булдыра, тәртипкә китерә. Иртәнге намазны укыдыңмы? Нәрсә дип Пәйгамбәр саллаллаһу Бөтен дөньядагы җир өсте, җир асты байлыкларыннан да, бөтен бай кешеләрдән дә байрак кеше кем ул? Ике рәкәгать иртәнге намазын укыган кеше. Карагыз. Авырлыгы бармы? Юк. Иң көчле теге авырлык күтәрүчедән сорыйлар, сезнең өчен иң авыры нәрсә, ди? 400 граммлык юрган, ди. Иртәнге намазга шушы юрганны ачып атып булса, хәзер була инде, ләкин җәй көне авыррак, шулай бит? Иртәнге намазга шушыны ачып атып булса, миннән дә көчле кеше юк, ди. Миннән дә көчле кеше юк, ди. Ягъни шушы 400 граммлы юрганны читкә алып атырга гына кирәк. Менә бу намазның өстенлеге. Һәм башка намазларның шулай ук өстенлеге. Җәмәгать, бу Аллаһ Тәгалә безгә биргән мөмкинлек. Бу зур нигъмәт. Никадәр пандемия булса да, никадәр чикләүләр булса да, намазны тыючы булдымы безгә? Аллаһка шөкер, бер кеше тыймады. Берәр кеше килеп безгә намаз укыма дип әйтәме? Аллаһка шөкер, намаз укыма диюче булмады. Шуңа күрә Аллаһ бездән әле бу инструментын алмады. Ләкин бит моннан 100 ел элек кенә кайтыгыз, Шушы инструментны тартып алдылар бит, намазыңны укыйсы булма, уразаңны тотасы булма, мәктәпкә кереп авызларына су каптырып йөрүчеләр булды. Хәзер бит Аллаһка шөкер. Менә бу мәсьәләдә кагылып китәсе килә хәләл мәсьәләсенә. Хәләл мәсьәләсенә. Мәктәпләрдә хәләл ризык ашатыламы, юкмы дип, әлбәттә, тик утырып булмый бу мәсьәләдә. Тегеләй итеп карадык, болай итеп карадык. Тегеләй итеп карадык, болай итеп карадык, мәктәпләрдә хәләл ризык мәсьәләсен ничек тә чишәргә тырышып, Аллаһка шөкер, шушы 21 елга кергәч, безнең мәктәп һәм балалар бакчасында тендерны алды үзебезнең райпо. Алар алалар безнең итне Олыяздан. Олыязда безнең мөәзин, мәчетнең мөәзине биш вакыт намаз укый торган абый чалып тора, Аллага шөкер. Без моңа ирешә алдык. Менә хәләл мәсьәләсендә. Ләкин күпме инде барыбер ыгы-зыгылар булды, тегеләй итеп, болай итеп. Хәзерге көндә, әле район начальнигына да әйттем, Аллаһка шөкер, мәктәпләргә, садикларга хәләл ит килә хәзерге көндә. Инде дәвамлы булсын, иншалла. Дәвамлы булсын. Ләкин барыбер әти-әниләр аңа да карамастан, менә балаларны мәктәпкә, мәктәптә ашату. Без үзебез дә бит каядыр барсак, мәсәлән, хәләл кафе булмаса керәбез дә, я балык алабыз, я бәрәңгесен генә салдырабыз, шулай бит, яки инде токмачын гына салдырабыз, яки гречкасын гына салдырабыз. Ит ашамыйча да бала нәрсә, мәктәптә укып кайта ала бит. Аламы? Ала. Ләкин бит, җәмәгать, соңгы арада килеп туды бер мәсьәлә, семейный образование дигән. Өйләргә балаларны укытырга алалар. Әти-әни, аларның педагогик белемнәре юк. Алар укытучылар түгел. Укытучы ул барыбер башкача. Укытучы баланың холкын да белә. Ул аннары класста булгач барыбер башкача да укый. Менә шушындый хәзерге вакытта безнең әле бераз проблемабыз бар. Мәктәпләрдән өйләргә балаларны алып укыту дигән. Җәмәгать, бу башка сыя торган нәрсә түгел. Ул балалар алар инде өйдә укымыйлар, шулай бит? Ләкин күпчелек мосылман гаиләләре булу сәбәпле, безне инде төрле яклап тарткалыйлар. Төрле яклап эткәлиләр. Менә нишләп мосылманнар, нишләп шулай? Әлбәттә, әле безнең хәләл ризыктан башка кала башка мәсьәләләр дә. Ләкин бит арт як белән мәсьәләне хәл итеп булмый. Ал белән килергә кирәк мәсьәләгә, шулай бит? Аны хәл итү инде, иншалла, бара, ләкин барысына да бераз инде сабырлык таләп ителә. Менә бу мәктәпләрдә барыбер укытучылар мәсьәләсе. Хәзер без күрәбез, соңгы арада төрле конфликтларны телефонга төшереп куюлар, балаларның никадәр агрессив булулары, шулай бит? Нәрсәдән килә соң ул? Нәрсәдән килә соң ул? Хәтерләгез үзегезнең яшь чакны. Укытучы килсә, урамда балалар калмый торган булган. Шулай бит? Укытучы ул бөек зат, аңа нинди каршы сүз әйтү? Син нәрсә? Һәм авыл җирлегендә бөтен авыл белән тәрбияләнгән балалар. Ә сезнең балаларыгыз хәзер, ачуланмагыз инде, мин дә сезнең балаларга киләм инде, монда күбегез олы буын, менә без яшьләр. Хәзер минем шикеллек әти-әниләр барып укытучыны өйрәтәләр. Син минем балага нишләп тегеләй дип әйттең, син минем балага нишләп болай дип әйттең. Менә монысы бернинди кысаларга да сыймый. Монысы бернинди кысаларга да сыймый. Моны төзәтүче дә без, моны да без төзәтергә тиеш, һәрберебез. Без моның белән эшләргә тиеш. Без укучыны бирдек икән мәктәпкә, менә нинди әйтем бар. Сөяге минеке, ите синеке. Кеше яса, тәрбиялә. Шуңа күрә монда инде педагоглар мәсьәләсе дә тора. Төрле яклап карарга кирәк. Ләкин Аллаһтан сорап, барыбер инде укытучыларга әгәр дә безнең кадер-хөрмәт булса, укытучыларыбыз да компетентный булырлар иде бәлки. Шуңа күрә монда үзебездән тора. Җәмәгать, безнең узган ел Рамазан аенда ифтарлар кысылды, тәравихлар кысылды, ләкин быел инде ниятләп торабыз, инша Аллаһ, аның кадәр үк чикләүләр булмас. Аллаһ бирса инде тәравихларга да иркенләп килербез. Аллаһ бирса инде ифтарлар да булыр, шулай бит? Нәрсә сорагыз? Ә хаҗ буенча әйткәндә, гомумән, бик авыр инде. Менә узган ел хаҗ булмагач, минем үземә дә бик авыр булды. Өч ел рәттән хаҗга бара алдык, Аллаһка шөкер, үзебезнең Кукмарадан. Унҗидедә без менә Ришат хәзрәт белән бергә без 12 кеше бардык Кукмарадан. Артып киткән иде, ләкин хаҗга нәрсә, юл ябылды. Быелгысы әле билгесез, ачыламы-юкмы билгесез. Ачылса да, инде менә ДОМРТХ җитәкчесе нәрсә диде, квотаны аның кадәр үк бирмәячәкләр барыбер. Биргән очракта да, инде монда җитәкчеләр үз өсләренә җаваплылык алып, автобус белән җибәрү ягын карамыйлар. Самолет белән туры барып, самолет белән туры кайту мәсьәләсен генә карыйлар, чөнки анда вакцинация, анда юлда, мәсәлән, шул ук чирне йоктырып, границага кергәндә кемдер чирли икән, карантин мәсьәләсе дә бар. Шуңа күрә менә самолет белән очканда, анда инде барыбер самолет белән моннан тикшеренеп китсәләр, турыдан-туры тегендә очып төшеп, иншалла, анда инде Гарәбстан чигенә керәләр дигән сүз. Шуңа боларның бөтенесен уйлап, менә быел, әгәр дә ачылса да, бәлки шушындый гына программа булыр дигән, әлегә шундый гына ният, шундый гына өмет бар. Ләкин әле ачылуы да икеле. Әгәр дә без егет кешегә синнән булмый, менә син булдыксыз дигән исем кушсак, шулай бит? Син булмый дип әйтеп торсак гел, ул булдырса да булдыксызга әйләнә. Кыз балага син матур, син чибәр дип торсаң гына күркәм. Әгәр дә синнән булмый, син булдырмыйсың дисәң, нәрсә эшли кыз бала? Ул инде никадәр чибәр, матур булса да, әй, мин ямьсез инде дияргә мөмкин. Шулай бит? Шуңа күрә исем сайлаганда берүк сак булыгыз. Аннан безнең җәмәгать никах мәсьәләләре. Менә никах мәсьәләсендә бүген шундый кызыклы сорау бирделәр. Мин әле бүгенге сорауларны гына әйтәм, башка көннәрнекен түгел. Бүгенге сорауларны монда язгалап бардым да. Никах мәсьәләсе буенча. Менә сез хәзрәтләр, ди, бер абзый әйтә миңа, сез хәзрәтләр никах укырга киләсез дә, кызны аны-моны сорамыйсыз, әле аны кияүдә булып кайткан, элеккеге ире аермаган, сез аңа никах укып китәсез. Тукта әле, абзый, син безнең эшне бәяләмә әле. Син башта сора, ә сез ничек эшлисез, ди. Менә никахка язылырга шалтыраталар. Иң беренче очрашу, алдан очрашу кирәк. Шулай бит? Алдан очрашып сөйләшәсең. Әти-әниләре белән күрешәсең, шушындый тәртип булырга тиеш. Монда менә хәзрәтләр дә утыра, абыстайлар да, сезнең каршыда әйтәм. Шушындый тәртип булырга тиеш. Әйдә, хәзрәт, безгә никах укы әле, иртәгә безнең никах, юк, алай бармый. Алдан күреп очрашырга тиеш. Син никахта булдыңмы? Син, энем, өйләнгән идеңме? Егеттә проблем юк, ләкин кыз бала, әгәр дә хатын-кыз кияүдә булып, башка иргә чыгарга тели икән, моңа рөхсәт биреп буламы? Мәдинә мәчете, Галимулла хәзрәт, урыны җәннәттә булсын. Бервакыт никах укытырга килгәннәр мәчеткә, ди. Бер кәттә генә хатын-кыз инде, бер әзербайҗанны эләктереп алып кергән. Хәзрәт, безгә никах укыгыз әле. Сеңлем, йөз-кыяфәтең дә күркәм инде, өең дә яхшыдыр, машинаң да бик яхшы. Ник өеңдә генә үткәрмисең соң, дигәч, хәзрәт, анда ирем бар бит, дип әйтә, ди. Менә шушындый хәлгә калмас өчен, шушындый авыр хәлгә калмас өчен, әлбәттә, алдан күрешеп, очрашып, хәтта аерым яшәсәләр дә, менә Җәлил хәзрәт безнең казый, ул әйтә нәрсә ди, кайвакыт яшьләр теге аерылып китәләр дә, талак әйттеме, юкмы, хәтерләми. Без сорыйбыз нәрсәне? ЗАГСта расторжениега кул куйдымы ирең? Куйды, ди. Булды, ул сиңа талак әйткән, бетте. Аның окончательный талагы шушында. Ул сине аерып җибәрергә нәрсә? Кул куйган инде. Ул да бара. Чөнки бөтен кеше талак мәсьәләсен белеп тә бетерми, шулай бит? Ләкин яшьләргә яхшылап барыбер аңлатырга тырышабыз, теге яңа өйләнүчеләргә дин кертергә тырышабыз дигәндәй. Шуңа күрә никах мәсьәләсендә сак булыгыз. Аннары никах дигәндә, җәмәгать, никах нәрсә соң ул? Аны күз алдыйлар нәрсә дип? Күз алдыйлар ниндидер бер гореф-гадәт яки йола дип кенә. Юк, ул килешү төзү. Егет һәм кыз гына кавышмый бит, монда ике зур нәсел кавыша. Монда егет ягыннан әти-әни, әби-бабай, туганнар бар, кыз ягыннан әти-әни, туганнар һәм башкалар. Ике якны кавыштырганда, алар бит алга таба бер-берсенә кем дип эндәшә торган була? Кода-кодагый, шулаймы? Берәү әйтә, базарга кереп барам, ди, берәү арттан кычкыра, куда, куда, дип әйтә, ди. Сюда, дип әйтәм, ди. Юк инде, кодасы икән. Менә ике зур нәселне кавыштыру, җәмәгать, моның шартлары бар. Шушы шартлар үтәлергә тиеш. Имам нәрсәгә кирәк? Имам шушы шартларны үтәттерергә тиеш. Әлбәттә, безнең дә инде бәхәсле мәсьәләләр булды, шулай бит? Ләкин шушы шартлар үтәлергә тиеш. Нәрсә генә дисәк тә, без ул шартларны үтәргә тиеш. Тегеләй-болай йөрисе түгел. Шуңа күрә никах мәсьәләсендә шул. Мәет озатуга килгәндә, җәмәгать, менә монда шушындый мәсьәләләр килеп туа. Мин инде актуаль булганнарын, бөтен процессын сөйләмим. Мәетне юу, Мәетне озату. Авыл җирендә проблем юк, Аллага шөкер. Казучысы да бар, юучысы да бар. Шәһәр җирендә хәзер проблем булып бара, казучы юк. Юучылар бар, ләкин шундый сорау бирәләр. Менә юучылар бездән акча сорады. Ярыймы юган өчен акча алырга, әллә юкмы? Монда галимнәр утыра инде. Ярыймы? Ярый, шулай бит. Кемдер юк дип әйтергә мөмкин. Менә кемдер юганнан соң акча килеп сораган, бу булды безнең бер җирлектә. Тегеләр инде гәҗиткә язып, зурлап, менә бездән акча сорадылар һәм башкалар. Әгәр дә мәет була икән, кем юарга тиеш? Якыннары, туганнары юарга тиеш. Әгәр дә үзләре җуа алмыйлар икән, кемнедер чакыралар. Ул бит тегендә эшен калдыра, гаиләсен калдыра, вакытын ала, сиңа килә. Гафу итегез инде, сиңа якын кеше, ләкин аңа кем ул? Синең үлеп яткан туганың. Кем ул аңа? Ул аны җуа, җиренә җиткереп, шулай бит? Ә монда малае тора инде болай иттереп. Син бит аңа тиеш эшләргә, ди. Ник аның гаиләсе бар, аның балалары бар, аның туганнары бар. Ул вакытны алып килгән. Хәзер әнә Казаннан тамада чакырасың икән, күпме биреп җибәрәләр. Ул алар өчен, ул аларны көлдерә. Ә монда синең әниеңне, әтиеңне җуа ул. Тегә 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100-не артыгы белән биреп җибәрәләр. Монда синең әниеңне, әтиеңне җуып соңгы юлга озаткан хәзрәткә 500 сум акча сорады миннән, ди. Газетага язалар. Җәмәгать, бу башка сыймый торган нәрсә. Кеше моны аңларга тиеш. Аңламаса, әйтергә дә кирәк. Шулай бит? Әйтергә кирәк. Үзең җу, иң хәерлесе үзең җу. Бер кешегә тиеш булмыйсың. Шулай бит? Өйрән, тырыш, бел, бер кешегә тиеш булма. Бернинди низаг. Ләкин кемнедер җәлеп итәсең икән, менә хәзер теге коронавирус белән үлеп кайталар бит Казаннан. Мин аннан Казаннан алып кайткан өчен күпме биргәннәрен ишеткәч, минем күзем шар булды. Күпме бирдегез? Бармы? Беләсезме? Күпме бирәләр? Ә? 35. Менә күрәсезме, әле монда да төрле бәя. Әле мин 9 дип кенә ишеткән идем. 35. Ансында да 15-се дә бар, 50-се дә бар. 15-е дә, 50-се дә бар. Әйдәгез, мәет озатучының кадерен белик инде. Мәет озатучының кадерен белик инде. Аңлыйм, авыр хәлләр бар. Хәзрәтләр бер кешенең дә муенына ябышмый. Ләкин инде бөтенебез яхшы яшибез, шулай бит? Анда да әгәр дә хәзрәтләрне чакырабыз икән, аларның да хәлен белергә кирәк. Мәсәлән, чираттан барам инде. Ярар, мәет булды, хәзер ашын үткәрергә кирәк. Аш мәсьәләсе иң четерекле мәсьәлә. Менә Әхтәм хәзрәт үзе монда утыра. Алдарга бирмәс. Әхтәм хәзрәт туктатты мине Аллаһ Тәгалә. Килдем дә сорыйм хәзрәттән, Хәзрәт, менә көнгә өчәр-дүртәр аш, мәҗлес, нәрсә эшләргә? Бөтенесе ашарга куша. Әле анда ярар, теге конфет ашарга гына кушмыйлар бит. Ашы, ите, бәрәңгесе, бәлеше, пироглары, чәкчәге, салатлары, фруктыларын ашагыз инде. Итләре, тагын нәрсәләре. Хәзрәт, кайсын ашыйм соң дигәч, ашыйм соң дигәч, энем, аша, аша, үзе бер туктата ул, диде. Менә Аллаһ туктатты, җәмәгать. Булмый. Булмый, артыгы все, ашарга ярамый, кирәкми. Кирәк тә түгел икән ул. Инде ашларга баргач, әкрен генә җайлап кына әйтә башлаган идем, җәмәгать, моның кадәр әзерләмәгез инде, дип, ашка чакырмый башладылар. Чын. Ялган түгел. Авылда менә монда камышлар утыра, алларга бирмәсләр. Абыстай үзе дә монда, Алланың рәхмәте булсын. Всё, дәрес үткәрдек, аш үткәргәндә ризыкларыгыз бер җепкә тезелгән шикелле булсын, артык ризыгыгыз булмасын дип. Өч көннән үткәрдем әле, Рөфия апа, ашны. Менә иң беренче сынауны үтте. Ләкин хәзер инде тагын үткәрергә кирәк дәресне, җәмәгать. Тагын күбәйде. Муллык ул, ләкин исраф кирәкми. Кирәкми исраф. Максаттан китәбез, ашларның, мәҗлесләрнең максатыннан китәбез. Хәзрәт рәхәтләнеп вәгазь сөйли башлый, әйдә, озак сөйләп утырма инде, ашыйсы бар бит. Нәрсәгә килдең соң син монда? Нәрсәгә үткәрәсең син бу мәҗлесеңне? Менә арып беттек, хәзрәт озак Коръән укыды. Ник нәрсәгә килдең соң син анда? Ашарга килдеңме, эчәргә килдеңме? Авызларын ачып торалар аннары. Җәмәгать, мәҗлеснең максаты нәрсә? Коръән уку, дога кылу. Әрвахлар бездән, аның әтисе, әнисе бездән нәрсә көтә? Безнең догабызны көтә. Безнең анда утырып ашаганыбызны көтми. Ачуланмагыз инде. Бу сүзләрдән соң, может, тагын чакырмый башларлар. Ләкин әйтмичә ярамый. Әйтмичә ярамый. Радиодан кызык итеп әйтәләр бит. Барыбер яздырсалар да әйтим инде. Әллә ни ашыйсы да килми инде, ди. Ашаталар. Әллә ни эчәсе дә килми инде, ди. Эчертәләр. Монсы берүк теге күңелегезгә якын алып, хәзрәт әйтте димәгез, теге гел акча мәсьәләсенә кагыла дип. Акчам әллә ни юк. Әллә ишетмиләр, әллә әкрен әйтәм шунда, ди. Теге ансын көчләп бирмиләр инде. Шулай бит, ашаткан шикелле. Менә, җәмәгать, без хәзрәтләр буларак киләбез, абыстайлар килә. Берүк мәҗлеснең мәгънәсен аңлатыгыз, халыкка җиткерегез. Аның мәгънәсе, Коръән укып, дога кылуда һәм шушында вәгазьләнеп, Аллаһны искә алуда. Ул өлешен ничектер читтә калдырабыз. Ул өлешенә артык игътибар бирмибез. Иң курыкканыбыз, әгәр дә ашка бәлеш пешермәсәм, кеше нәрсә дип әйтер? Менә монысы күңелне өзгәли инде. Кем ризалыгы өчен үткәрәсең син мәҗлесеңне? Кем ризалыгын телисең син бу мәҗлестә? Кешенекенме, Аллаһныкынмы? Менә бит сорау ничек килеп туа. Әгәр дә кеше ризалыгын телисең икән, бел, синнән кеше дә риза булмый, Аллаһ та риза булмый. Әгәр дә Аллаһ ризалыгын теләп эшлисең икән, бел, Аллаһ та риза була, кеше дә синнән риза була. Никахларга, ашларга кайвакыт, менә никахта берсендә шулай булды, яшьләргә әйттем, ярый аңлый торган, мәнле кешеләр иде. Берүк күп әзерләмәгез, җиңелчә генә. Мин сөйләргә яратам, рәхәтләнеп сөйләп утырырмын, дидем. Әллә дүрт сәгать утырдык шунда. Беләсезме, чыкканда нәрсә диделәр? Харап күңелле никах булды бу. Аша бармадык та, диде бер абзый. Аша бармадык, ди. Мондый сүзне ишеткән юк әле минем. Аша бармадык, диде. Аша барабыз икән, шулай бит? Бөтен ямен бетерәбез икән. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз, яме? Аннан җәмәгать зират мәсьәләсенә киләм, шуның белән аннары төгәллим, Аллаһ бирсә, озакка сузмыйм. Зират мәсьәләсе. Бик күп тавыш та ишеттек, бик күп сүзләр дә ишеттек инде. Безнең, Аллаһның рәхмәте булсын, менә Әхтәм хәзрәткә, Ришат хәзрәткә, алар белән дә киңәшеп, яңа зиратка безнең хәзерге вакытта чардуган куелмый. Нәрсә генә әйтеп бетермәделәр, нинди сүз генә ишеттермәделәр, кайларга гына язып бетермәделәр инде аның буенча. Ләкин җәмәгать бер төрле ниндидер ул теге минем нәфесем генә түгел, нәфесем артыннан иярү түгел, ә шушы зияратларның халәтен күреп күңел ачысы инде ул. Таш куерга рөхсәт ителә, итәбез, рәхим итеп. Билгеле булсын, урыны билгеле булсын, таш тиз генә череми. Ә чардуган, элек аны агачтан куйганнар, ул 30-40 ел эчендә череп беткән, черегәч без аны авылларда инде җайлап кына киртәләрне алып чыгып, сүтеп яки инде ул череп беткән, аны ягып, зират чистартканда шулай иттереп кабер урыны тигез генә кала, ташы гына утырып кала. Күбегез аны яхшы беләсез, авылларда шушы система. Ләкин хәзер нәрсә? Карагыз зиратларның халәтен, чытырман! Агачлар зур үсә, тимер чардуганнар. Бер авылда тимер чардуган өстенә зират чистартканда агач кисеп төшереп, тавышка баттылар. Иң кызыгы, теге чардуганның хуҗасы дип әйтим инде, әтисенең чардуганы, ул зират чистартырга килмәгән, ә зират чистартучылардан ун мең акча сораган. Менә сез минем әтинең чардуганына төшердегезме агачны? Аны ул кисергә тиеш бит инде. Бер караганда. Ә юк, тегеннән тавыш чыгарып, менә сез төшергәнсез, мин сездән сорамадым, шушындый хәл. Шуңа күрә зиратны чистарту, аны чистартып тору барыбер кеше, мәсәлән, шәһәр җирендә әллә ни килми, йөрми, катнашмый. Аны инде, мәсәлән, аерым бер кешене куеп, чардуган булмаса, җайлап кына чистартып алырга да була. Шулаймы? Шулай. Менә хәзер Чардуган өстенә чардуган, арасыннан кереп булмый, йөреп булмый, уңайсыз. Уңайсыз. Чардуганнар хәзер безнең бер төрле тимер нәрсәсенә әйләнеп бара. Шуңа күрә монда инде миңа әйтүче булды, Сауд Гарәбстанын әйтәсең, ваххабчыларга якын барасың дип. Җәмәгать, Америкага карасаң да шул, Европага карасаң да шул, Мәскәүдә дә шул, Казанда да шул. Таш кына куялар бит инде. Ташкына куялар, чистартып алырга да уңайлы, төрле чытырманнар да үсеп утырмый. Шул нияттән зират эшләнде. Яхшымы? Шундыйрак мәсьәләләр, үзегезнең тагын борчыган сораулар, фикерләр булса, әйтегез. Сорауларыгыз юкмы, хәзрәт? Аллаһумма агыйнна аля зикрика ва шөкрика ва хусни гыйбадатик. Аллаһумма инна нәсьәлүкә гыйльмән нафига ва ризкан таййиба ва гамәлән мутакаббәлән ва шифаән мин кулли да. Эй галәмнәрнең тәрбиячесе, безләрне көндәлек ризык белә тәэмин итүче Раббыбыз Аллаһ, шушы Ислам дине белә безне югары күтәрүче Раббыбыз Аллаһ, шушы җыеннарыбыздан разый бул, шушы вәгазьләребез илә безнең калебләребезне төзәт, йа Раббым Аллаһ, иманнарыбызны арттыр, гамәлләребезне төзек кыл, шушы җыеннарыбыз бәрәкәтендә Ислам динен куәтлә, Динсез кешеләргә диннәр килеп җитүгә шушы җыеннарыбыз сәбәп булсын, шушы җыеннарыбыз дәвамлы булсын, я Раббым Аллаһ, шушы җыеннарыбыз бәрәкәтендә ил-көннәребезгә тынычлык, тәүфиксызларга тәүфик вә һидаять, авырту булган бәндәләреңә шифа, хәсрәттә булган бәндәләреңә хәерле шатлык, хәерле юаныч бир, авырту булган кардәшләребезгә хәерле шифа, хәерле сәламәтлек бир, тигез булмаган яшьләребезгә хәерле никах тигезлеге насыйп ит. Гаилә корып та балалары булмаган гаиләләргә хәерле сәламәт балалар тудырып, шул балаларны ислам тәрбиясендә тәрбия кылып, шул балаларның игелеген күреп яшәргә насыйп ит. Һәр барчаларыбызны төрле хавыф-хәтәр, бәла-казалардан, шайтан вәсвәсәләреннән, хөсетле адәмнең хөсетлекләреннән имин кыл, йа Раббыбыз Аллаһ! ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.